Ул кызлар аны бер хатын кызга да кичерергә язмасын. Хыянат ул, беләсезме? Менә һавада ис кебек. Ул йөри. Менә син аны сизәсең, Сизә бит ул. Хатын Син кыз сизә. аны исбат итә алмыйсың. Ул менә йөри. Син аңа әйтәсең, бит. Ул әйтә, син нәрсә? Җүләрмелә син. Җүләрмелә. Шуннан бу хатын миңа әйтә. Русчалап әйтә. Отпустите его, мы друг друга любим. Представляете? Ну бу кино булган бу. Шуннан соң Аяз чыкты да, менә шулай бер кулы белән мине кочаклады, бер кулы белән сыпыра күз яшьләремне сөртә. Мин шулакта айнып киттем. Минем әни 24 яшендә Үзбәкстаннан аерылып кайтып, 2 бала белән кияүгә чыкмыйча бөтен гомерен безгә багышлады. Шушы бер адәм вакытыгын минем әйтәм, аяк астына салып таптар өчен үстердеме? Син мин әйтәм, нишлисең, үзем әйттем. Син бит нишлисең? Һәр вакытта да хыянат турында сүз чыкса, мин һәр вакыт иң беренче уй башыма үтә, бу хатын кызны үтерә торган әйбер дип әйтәм. Ширләтә дә түгел, диваналандыра да түгел, үтерә торган әйбер. Бала туарга бер 2 ай вакыт калган иде. Миңа шалтыратып әйттеләр. Әйбит, синең иреңнең бүген кызы туды диделәр. Син беләсеңме соң, синең бу никахың синең 3нче хатын булып барачагыңмы? Минем шок, мин төне буе җыладым. Менә хәзер әйтә аласың син. Әйтә әле менә безнең тамашачыларга дивана булганмын дип. Дивана булганмын, дивана булганмын, җыламагыз, үтә. Утыз, 40, 50. Сәлам дуслар, минем исемем Венера Аитова, сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. Гадәттәгечә минем белән искиткеч компания. Ул да булса Татарстанның халык артисты Зөлфия Валиева үзе, танылган блогер, биюче Гүзәлия Хөснетдинова. 30, 40, 50. Кызлар, бүгенге темабыз үтә дә четерекле. Гомумән безнең ничек уйлыйсыз, тамашачыбыз әлеге темага әзер микән? Дуслар, бүген хыянат хакында сөйләшәбез. Хыянаттан соң тормыш. Нәрсә моңа китерә, ничек моны узырга, һәм аннан соң тормыш гомумән бармы? Иң кызыгы нәрсә мине шаккаттыра, кызлар? Соңгы бит тикшерүләр моңа кадәр ир-атларны полигам дип әйтергә яраталар иде. Шулай бит. Аларга кирәк, алар полигам, төрле кирәк. Төрле. Хатын-кызлар без моногамлар, шуңа күрә безгә кирәк түгел дип. Һәм соңгы тикшерүләр нәтиҗәсендә нинди нәтиҗәгә киләләр? Ирләргә дә, хатын-кызларга да бер тигез кирәк. Димәк, ирләр дә, хатын-кызлар да бер төрле полигам. Ни өчен, ничек уйлыйсыз, ир-атларны әле дә аерып аклыйлар дип әйтимме соң? Ничектер күбрәк гафу ителә кебек. Әллә ирләргә ярый диләр, име? Хатын-кызга ярый булганлыкта, ир-ат менә без эшләгән, менә үзләре эшләгән ир-атлар, үзләре эшләгән әйберләрне хатын-кыз эшләсә, мәңге кичерми ир-ат. Китә дә барамалар башын күтәреп. Менә безгә бәлки комментарийларда язырлар әле, ир-атлар кичерәләр микән, юкмы? Мин шундый сүз ишеткәнем бар, кызлар. Менә ирләргә гел төрлелек кирәк, име? Төрлелек кирәк. Хатын-кыз иң яхшысын тапса, ул туктала диләр. Менә дөрес микән ул, юкмы? Иң әйбәт ирле тапса, аңа аннары бүтәннәр, башка ирләр кирәк түгел. Әйтәм, тәлгать менә утырасың. Кызлар, менә иң яхшысын таптым. Һәр кешегә дә үзенең иң яхшысын табырга насыйп булсын. Шул вакытта моның бит әле тагын икенче ягы да бар. Гомумән гаилә институты бетә дигән сүзләр йөри бит инде, һәм еш кына әйтәләр, төп безнең шушы сәбәп ул да булса генетик установкалар диләр. Менә рәхәт булса яшим, рәхәт булмаса китәм. Әйтик, хатыны декретка узганчы рәхәт булды бит инде. Аннар декретка узгач ниндидер проблемалар башка нәрсәдер, кайфы юк, ные юк, ир-атка ниндидер үзенә акланырга сүзләр бар кебек. Һәм монда бит гаилә институты безнең җимерлә дип әйтеп булмый. Бу һәр кешенең үзенең бары тик сайлавы түгелме соң, кызлар?
Бортик һәр кеше хатын-кызларда, ир-атларда үзләре сайлый. Әйе, осознанный выбор. Читкә барыргамы, юкмы, ул вәгъдә биргән вәгъдәсенә тугры каламы ул, юкмы, үзенең сайлавына тугры каламы ул, юкмы? Сәбәбе бар бит аның, Венера. Ни өчендер китә бит ул. Башта бит алар сөйләшкәннәр, име? Ничек сөйләшәсең? Нидер сөйләшү бар. Менә егет белән кыз арасында, хатын белән ир арасында безнең мөнәсәбәтләр ничек була? Җинси мөнәсәбәтләр ничек булачак? Син башка якка бара аласыңмы, юкмы? Син барып килә аласыңмы, юкмы? Кемдер аны кабул итә, кемгәдер шулай рәхәт, шулай яшәү име? Ә кемгәдер ул ярамый. Ярамый. Мин менә Ну, рамкаларга үзе Ничегенә куя Зөлфия идек. кияүгә чыккан вакытта һәр кеше мин сине сайладым, мин синең белән ахыргача барырга әзер дигән сүз түгелме соң инде ул менә гомумән? хыянәт итү ул нәкъ шушы сөйләшүне, шушы килешүне бозу дигән әйбер. Хыянәт шул ул дип. Димәк, бер як бозырга уйлаган. Уйлаган, Әйтмешли, в бозган. одностороннем Сөйләшүне, порядке. килешүне бозган. Алар менә булай яшәргә тиешләр иде. Һәм бер тапкыр әгәр дә алар үзләренә шундый рамкалардан чыга алалар икән, һәм күрмиләр дип әйтәләр икән, инде дәвам итәләр шул нәрсәне. Һәм бит аннары аның сәбәбе бар, аны белергә кирәк. Менә психологлар әйтә, хыянәт булды икән, име? Син бер тапкыр кичергәнсең икән үз партнерыңны. Син анда казынырга кирәк, ни өчен ул барлыкка килгән ул хыянәт. Мор Бергә сәбәпсез- сөйләшергә кирәк. Сәбәпсез дә була ала бит. Былай гына кичереп, тагын яши башлагач, 100% гарантия бирәм ди, тагын кабатланачак ди. Димәк, сабырлык кына түгел кызлар. Сабырлык кына Теге түгел. сабыр төбе сары алтын. Сабыр булганнар озак яшиләр, сабыр булмаганнар тиз Аннары шундый аерылышалар кызык дигән. мәгълүмат бар име. Гадәттә инде ул теге Америкада нишләптер университетларда гел шундый ниләр исследованиялар ясыйлар име. Сораганнар ирләрдән һәм хатын-кызлардан, сезнең ирегез я хатыныгыз, сезнең хыянәтегез турында белмәсә, сез хыянәткә барыр идегезме юкмы дип. Ничә процент ирләр, ничә процент хатын-кызлар җавап биргән? Нәрсә дип уйлыйсыз? 80% ирләр һәм 70% хатын-кызлар. Әмма ләкин психологлар әйтә, хатын-кызлар алар хәйләкәрлек, алар җавапны яшергәннәр. Шул ук 80%-ка менергә мөмкин хатын-кызның җавабы, ирем белмәсә, мин хыянәт итер идем дигән әйбер. Аннарысын бит Куркыныч әйтеп булмый, менә алда нәрсә булачагын һәм мин дә шулай итә алырмын бәлки дигән нәрсә юкмы сездә? Менә кем белгән алга таба морг миңа да шулай кирәк булыр. Мин, конечно, бу нәрсәгә гел каршы чыктым. Миңа андый нәрсә ошамый, теге хыянәткә каршы чыктым. Үзем нинди рамкаларга кертәм, мин үземне теге Бу кешедән хатын-кызлар аралаша өчен башласам да, куркыныч хәл бит инде ул. ләкин теге киләчәктә я так не сделаю дип әйтеп булмый. Никогда не говори, никогда дип әйтәләр бит. Алла сакласын, Миңа гел конечно. кызык булды. Ул табигатьтән бирелгән ул шундый холыкмы ул. Әмма ул теге тәрбия белән кергән әйбер микән ул, менә шундый төрлелек эзләү име? Ул кызык бит. төрлесе. Бар бит бик шундый тәрбияле ирләр, Ышанычлы булу. ышанычлы ирләр име? Однолюб диләр аларны, име? Әйе. Менә алар Тугры. бер хатынны тугры, бер хатын-кызны күрәләр, яраталар. Калганнарын да күрәләр. Калганнарын да Күрәләр инде. бәялиләр. Күрәләр, матурлыкны күрәләр. Әмма дә ләкин бер кайчан да хыянәткә бармыйлар. Потому что вакланасылары килми, пычранып йөрүселәре килми дип уйлыйм мин. Үзенекенең кадерен белә. Кадерен белеп, үзенең Минекеннән дә яхшырагы юк. әле җирәнү дигән әйбер бар. Нәрсәгә миңа чит кеше үземнеке бар бит дигән әйбер. Кызлар, монда бит әле бәлки ул һәр кешенең үзен белмәүеннән торадыр. Димәк, кеше үз-үзе белән шул дәрәҗәдә гармониядә түгел. Ул үзенә ни кирәген белә дә, менә бу кирәк, юк, бу кирәк икән, бу кирәк икән. Һәм гомумән хәзер бит психологлар элек бит Дон Жуаннарны шул кадәрдәге алар турында әсәрләр язалар иде. Әйе. Хәзер психологлар аларны жәлләп нәрсә дип әйтәләр? Бу бары тик һәрбер хатын-кызда үзенең әнкәсен эзләүче ир-ат диләр. Ул һәм иң парадокс нәрсәдә ул аны бер кайчан да таба алмаячак. Чөнки бер кешедә синең мысы әнисенең бу карашы, әнисенеке, мысы әнисе кебек пешерә, мысы фәлә, ул эзли һәм ул аны бер кайчан да таба алмаячак. Ә иң кысыгы ул бер кайчан да үзенең чын хисләрен дә белми, чөнки ул үзенә нәрсә кирәген белми. Ул бары тик һаман әнисе белән мөнәсәбәтләрне бетерә алмый. Менә шуның турында да бүген сөйләшәләр. Бәхетсез, мискин кешеләр. Кызлар, нәрсә генә булмасын, хыянәт белән очрашкан хатын-кызлар, хәтта үз балалары да кирәк түгел. Дөньяларын оныталар, алар шул дәрәҗәдә тетрәнәләр, упканга ләккән кебек хис итәләр һәм тормышны дәвам итәргә әзер түгелләр күбесе. Бу темага безнең чакырылган кунагыбыз, менә безнең урындыгыбыз инде аңа әзер. Ул аеруча тәвәккәл, Һәм безнең шушы тапшыруыбыз бик күп хатыннарга файдалы булыр дип өметләнәбез. Чакырабыз кунагыбызны. Кунагыбызны көтеп калабыз, икенче өлешкә күчәбез. 30, 40, 50.
Bizning do'stlarimiz Смотри oftalmologiya klinikasi butun oila uchun zamoncha oftalmologiya o'zagi. Әлеге klinikaning Rossiyada ham O'rta Aziyada 9 filiali уңышлы гына эшләп килә. Күптән түгел Казанда балалар өчен махсус oftalmologiya үзәге ачылды. Биредә тәҗрибәле табиб-офтальмологлар, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган табиблары, медицина фәннәре кандидатлары эшли. 0 яшьтән алып комплекслы диагностика, күзлек һәм төнгө линзалар сайлау, кылыйлыкны төзәтү, аппарат белән дәвалауда каралган. Смотри клиникасы балалар күзләренең сәламәтлеге турында кайгырта. Достар, икенче өлешебезгә күчәбез. Бүгенге йолдызлы кунагыбыз гади йолдызлы кунак кына түгел, ул безнең әле бик тә кыю кеше, чөнки әлеге темага килеп сөйләшергә җөрьәт иткән кешеләр, минемчә, күп булырга мөмкин түгел. Кыю, шибәр ханым, искиткеч артистка, энергетически шуның хәтле тулган рәхәт кеше. Журналист, җырчы, алып баручы бизнес-вумен Замира Рәҗәпова Куприянова, хуш килдең. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез, кызлар? Сезнең компаниядә булуыма мин бик шатмын. Бик яратып күзәтеп барадыр идем, һәм инде миңа да шушы бәхет насыйп булды. Хәерле көннәр сезгә. Хәерле көннәр. Зур рәхмәт шушындый темага килү өчен, четерекле тема. Чыннан да, гадәттә безнең андый четерекле темаларга кайдыр анда белем кухняда кайдыр сөйләшергә яләшенгән. Бүген без менә шушында җыелышып сөйләшергә җөрьәт иттек. Замира, ни өчен? Ничек уйлыйсың? Хыянат менә темасы турында сөйләшкәндә хатын-кызларга хыянат ни дәрәҗәдә тетрәндерә хатын-кызларны? Алар хәтта аналык инстинктында өскә чыга. Бала да кирәк түгел, үзе дә кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел, дөнья бетте, упкынга төшкән кебек хис итә хатын-кызлар. Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың син моны? Менә тапшыру башланганда син әйтеп үттең бит инде четерекле тема дип. Ул четерекле була шул вакытта, әгәр шул моментында, шул халәттә бик четерекле, чыннан да. Менә җөрьәт итү, җөрьәт итмәү дигәннән, ул хәзер минем өчен четерекле тема түгел. Минем өчен инде ул үткән этап, һәм мин ул турыда бик тыныч сөйли алам. Ни өчен менә шушы хәл? Һәр вакытта хыянат турында сүз чыкса, мин һәр вакыт иң беренче уй башыма үтә, бу хатын-кызны үтерә торган әйбер дип әйтәм. Ширләтә дә түгел, диваналандыра да түгел, үтерә торган әйбер. Йөрәгең тибә, син йөрисең, ләкин син инде үлгән кеше кебек, менә тере түгел син. Тере түгелсең, син менә теге яшәмисең, син бары тик менә синең җаның бар, син гәүдәң йөри, ләкин үзең син яшәмисең. Ни өчен шул дәрәҗәдә? Бу иң беренче чиратта, әлбәттә, кеше өчен ни кадәр генә әйтәләр бит психологлар да, беренче урында сез үзегез булырга тиешсез, икенче урында ирең, балаларың, шулай дип әйтәләр. Һәм юктан гына әйтелми бит ул. Беренче урында кешенең барыбер үзе беренче урында тора. Һәм менә шушы хыянатны кичергәч, кеше иң беренче чиратта үзендә кимсенү туя, кимсенү. Сине кеше буларак кимсетәләр. Сине кемгәдер алыштыралар. Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, син хыянат кичергән кеше, хәзер түгел инде, бу күптәннән булган. Шулай булса да, 15 ел элек булган хәлләр инде менә шул әле менә шушы хискә күчкәнче, ул нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың? Ул шушы шашынып яратудан, менә син яраттың, синең хисләреңне алыштырдылар, аның кадерен белмәделәр, сине таптадылар. Ул шуның белән бәйлеме? Я булмаса минем белән бу хәл булырга тиеш түгел иде. Мин тырыштым, минем өметләремне акламадылар. Я булмаса кинәт булдымы ул хәл? Әмма ләкин ул ни? Кызлар, беләсезме? Ул хыянат, ул ир белән хатын арасындамы, ул дуслык арасындамы, ул бар хыянат. Менә мәсәлән, дустың бар икән, син битеннән шашып яратмыйсың, бит, ниндер ышанасың. Бу иң беренче чиратта ышаныч. Бу кешегә син шул кадәр бөтен менә ир булган очракта син аңа кызлыгыңны, яшьлегеңне, беренчедән синең әниең багалма кебек кадерләп үстергән, сиңа тапшырган, син әниеңнең дә хезмәтен 20 ничә ел буена багалма кебек үстергән баласын, тәнең бөтен җаныңны тапшырасың да, гомереңне тапшырасың, бит. Аңа бала табып бирәсең, күпме 9 ай менә интегүләр ашай бит, ул бит инде ансын бөтен хатын-кыз белән. Һәм шул вакыт син әйтәләр, кара әле, син миңа ашамый башладың, мин сине алыштырам икенче кешегә.
Синең бу бөтен әйберләрең, яшьлегең, кызлыгың, бала табуларың, әниеңнең 27 ел, мин 26да кияүгә чыктым. Хезмәте, беләсеңме, менә шушы кеше белән чагыштырганда берни түгел, чүп. Менә бу кеше, менә мәсәлән, минем канәгать хисләрем кадерлерәк миңа дигән сүз бит ул. Бүтән бәяңне. Менә берәр тапкыр үз гомеремә теге уйлап караганым булдымы синең менә шундый хис, уй килгәне булдымы, что менә сиңа хыянат итәргә могутлар дигән теге. Беләсең, бу вакытта мин барбыр 27 яшьтә кияүгә чыксам да, мин барбыр яшь идем. Менә хәзерге вакытта мин аңлыйм, теләсә кемгә хыянат итәргә мөмкиннәр һәм нинди генә мәхәббәт булмасын. Гарантия юк. Гарантия юк. Беркем дә Аллаһ Тәгалә генә белә, әйбит. Кайчакта менә без хәзерге менә 15 ел бит инде Максим белән яшим. Әлхәмдүлилләх, мин үземне бик бәхетле, матур гаиләдә яшим дип уйлыйм. Максимның мәхәббәтен тоеп яшим. Һәм кайчакта миңа хатын-кызлар яза, беләсезме, әйбит. Үтә кызыл тиз уңа, менә күрербез әле, карарбыз әле нәрсә булырсын, әйбит. Бик сөенеп йөрмә, сине тагын киләчәк әле. Кешеләр көтеп утырган кебек, әйме? Хатын-кызлар яза бу әйберне, әйбит. Хатын-кыз яратмый. Бәхетсез хатын-кызлар яза. Шул вакытта мин әйтәм, мин гарантия бирә алмыйм, шулай дип әйтәм. Бәлкем сез хаклыдыр да. Бәлкем үтә кызыл уңар да ул, Аллаһ сакласын, әйбит. Беркем дә бер әйбер әйтә алмый. Чөнки мин беренче никахымда кияүгә чыкканда да шушындый хәл булыр. Мине 2 ел яшәгәннән соң, 2 елда түгел яшәгәннән соң, мине алдарлар дигән, хыянат итәрләр дигән уй миндә булмады. Хәтта хәзер мин ул вакытларны әйләндереп карыйм да, бу хыянат беләсезме, мин кияүгә чыкканчы ук башланган. Хәзер мин сезгә бер әйберне әйтәм, чөнки мин Аяз белән көмәнле вакытта бу октябрь ае идеме соң? Октябрьмы, ноябрьмы, мин хәтерләмим инде. Аяз февральдә туды. Сез күз алдына китерсез, бала туарга бер 2 ай вакыт калган иде. Миңа шалтыратып әйттеләр. Әйбит, синең иреңнең бүген кызы туды диделәр. Күз алдына китерәсезме? Ә син ышандыңмы? Ә син авырлы. Мин авырлы, шуннан валлаһи үстемдә Аллаһ. Мин менә шулап та кызы туды. Минем кастәннәрем чыкты, кызлар хәтта. Сез күз алдыга Ә китерәсез. син теге Караман доказательстволар эзләмәдең, үзеннән сорамадың. Юк, мин барлык, кыз туасын мин белмәдем дә, әйбит. Чөнки минем кияүгә иртәгә никах дигән көнне, әйбит, мин белдем аның беренче түгел икенче хатынада булганлыгын белдем. Ул хакта белмәдем. Без очраштык да тизне кияүгә чыктым да. Ул да бала көткән име? Әйе, шул вакытта ул бит инде димәк бит инде бик көткән ул хатын. Мин иртәгә никах дигән көнне кичкене Чаллыда без минем сеңлемнәрнең кайнаналарында инде иртәгә никахка әзерләнәбез менә шулай. Һәм ул миңа әйтә, миңа хәбәр иттеләр. Син беләсеңме соң, синең бу никахың, синең 3нче хатын булып барачагыңмы? Минем шок, мин төне буе җыладым. Минем беренче уем, һәм мин ничек инде никахны туктатам инде. Мин ничек инде авыл халкы, мин бит инде вакытта телевидениедан тамашачылар белә, мәдәният дөньясында дигән тапшыру кирләп барган вакыт, мин хәзер ничек итеп әйтәм инде хәзер кияүгә чыгарга бер теләгем дә калмады. Хаман кеше өчен кайгырабыз белә, кеше өчен кайгырабыз. Ә син аның белән сөйләшәсеңме соң булар турында? Мин бит үзем генә, ул бит минем янымда түгел, бит иртәгә никах дигән көн янымда түгел бит ул минем, беләсезме? Сөйләшеп булмыймы аның белән? Сөйләшеп тә булгандыр инде. Соннан мин әлбәттә сөйләштек инде. Ул никахта да теге ничектер кәефсез генә бит теге шатланып, сөенеп кияүгә чыгу булмады ул, беләсезме? Менә иртәгә никах дигән көнне мин беләм аның хатыны булган. Шуннан соң мин Һәрбәт хәтерләмим, ул бит инде ул хәлләр 17 еллап вакыт үткән бит инде, әйбит. Аңлашылды инде. Син аннан сорарга җөрьәт итмәдеңме соң? Белмәдем, мин аны барны Юк, аннар белән никах булды икенче көнне. Әйе, Кызлар бер кеше дә бу хәлгә бер кайчан да әзер була алмый. Һәм ничек дөрес эшләргә бер кеше дә безне карап утыручылар да әйтә алмый. Тегеле эшләргә кирәк иде, булай эшләргә кирәк. Беркем дә белми. Хәзерге акылым белән мин әйтерим инде, ой, Замира, сиңа туктатасы калган, кияүгә чыгасы хәзерге акылым белән. Хәзер тамашачылар да һәр меңләгән фикер киләчәк, сиңа кияүгә чыгасы калмаган, алай булмады ул, булай булды. Әйе, ул секундтаймы, белеп булмый. Табын әзер, кунаклар чакырылган, әйбит, бөтен әйбер билгеле. Уңайсыз кеше алдында, әйбит. Нәрсә булса булыр дип чыккан, кияүгә чыккан. Менә хыянат ул шул вакытта ук башланган, менә беләсезме? Син башка кеше булгансың, Замира. Әйе. Менә син бүгенге
хәлеңдә булса, син андый әйберне даже не допустила бы абсолютно, понимаешь син? Әйе, Ул мин хәзер вакытта син бүтән кеше булгансың. Әйе, менә мин ул шуңа вакытта риза менә булып яшәгән. 30 булган миңа, 45 булып булмаган яшәгән. миңа. Ләкин ул заманда әле сүздә әйтә алмагансыз. Әле менә хәзер әле яшьләр барыбыз хокукта сүз юк, әйтә. акча да Юк, юк, кызлар, кая барырга да карагыз. белеп булмый. Никах дигән әйбер, ул шундый изге нәрсә. Син гомергә бер генә тапкыр була торган әйбергә утырасың табын артында име. Зәмирә, синең хәлең ул галәмәт. Мин аны күз алдыма да китергә куркыныч. Менә Ходай Тәгаләдән дугалар укыйлар име. Сезгә ул никахны бит күкләрдә укыйлар диләр башта име. Аннары гына җирдә булар диләр. Әйе. Син шундый кушылган хисләр белән ичеңдә, син ничек әле бит аннары син балага узгансың. Үзең риза була. Юк, кияү чыкканда мин Марта бала никах? узмаган идем. Юк, Мин майда, Ну, син бит аны белеп, аны Яшәп хатыны булма- бар дип белеп, Әйе. син бәбигә узган. Димәк, аны шул хәтле нык булган синең мәхәббәтең ул кешегә. Әйе. Син аңа риза булгансың. Миңа ул вакытта бөтен менә туганнары да аның беренче хатыны белән начар булды яшә. Икенче хатын, ул бер мимолетный гына, шундый узгынчы гына булды. Юк, менә Яны бөтенесе шулай ди инде. Ул Бер хатын начар. ышанасы килә бит шулай. Зәмирә, бергә менә кызлар. хәзер син белдең әлеге хәлне. Ярый башта инде теге никахта берничек тә әле үзгәртеп булмый инде. Инде балага узгач син бала табас көтеп торасың. Шушыны белдең. Аннары нинди этаплар узырга туры килде сиңа? Менә белгәннән соң хатын кыз алга таба яшәр өчен баланы табырга кирәк бит, үзен Әйе. карарга кирәк. Нинди этаплар уза? Менә әйтә башладым шушы фикерне. Ышанасы килә гел яхшыга. Кыз бала, кыз булып кияүгә чык, бәбигә узаймы, гаиләне саклыйсы килә. Мин үзем әтисез үскән кеше. Менә мин әтисез үстем, әйбит. Гомер менә без әни безнең аерылып кайтканда Үзбәкстаннан әтидән миңа 3 яшь булган сеңлемә яшь ярым тирәсе шул тирә булган инде. Менә сез күз алдына китерегез, әйбит. 3 яшь ярым булган инде миңа, дөрт тулмаган. Менә күз алдына китерегез, мин гомер буена әтисез үскән кеше. Үзең бәбиең булгач инде, әлбәттә баланың әтисе белән үстерәсе килә, гаилә белән яшисе килә. Чөнки мин бу гаиләне сакларга тырышмадым түгел, тырыштым. Мөмкин кадәр бөтен күбәбергә күздә йомырга туры килде инде мин һәр барсында сөйләмим миндән да хыянат турында гына сөйләшәбез. Хыянаттан соң да әле гаиләне бу кеше сакларга белән әле тырышкан булдым. калгансың, әле Әйе, бар. сакларга тырыштым. Мин шул кадәр гаилә белән, ирем белән, баланы әтисе белән яшисем килде. Чөнки гомумән безнең бит халык дип әйтәмез, җәмәгатьчелек ул таләп итә. Син бит зирәк булырга тиеш. Зирәк хатын ул нәрсә бездә? Зирәк хатын ул түзеп яши. Әйе, түзәргә Һәм тиеш. син Гаиләне зирәк хатын сакларга. буласың килгән. Юк, аннан да түгелдер инде. Андый ситуациядә теге булмагач нишләргә белмисеңдер ул. Кызлар, беләсезме, әле дә булса, миңа әлеге көнгә кадәр миңа социаль челтәрләрдән, тамашачылардан шундый сүзләр килә. Әйбит. Менә миңа язалар инде. Син үзең шундый булгансың, син үзең әйбәт хатыннан ир китми, син үзең менә шулай җиткергәнсең шушы хәләткә, әйбит. Әйе, нигә син бердә алай самаксың шул хәләткә җиткермисең соң? Менә аны яратып кына торасың. Димәк, син үзең беләсезме, кызлар? Мин һәр вакыт әйтәм, мин улыма да әйтәм, беләсеңме, әйтәм, Аяз белән сөйләшәбез инде без гел сөйләшәбез. Улым, мин әйтәм, һәрбер начар гамәлгә аклану табып була. Мин әйтәм, беләсеңме, юриспруденциядә әйтәм, күпме әшәке гамәлләрне адвокатлар аклыйлар. Әйе. Бу гамәлдә дә акларга була һәр очракны да. Ләкин кеше үзе генә шушы хәлдә калган кеше генә белә акның ак, караның кара икәнен. Менә шушы хәлдә калдың син хәзер. Аннары шушы хисләр белән нәрсә эшләргә кирәк, яшәргә кирәк бит, үзеңне җыярга кирәк. Син упкын астында. Менә беләсезме, менә бу беренче ишетүләр әле кулдан тотмаган бит инде, улаймы? Ул кызлар аны бер хатын кызга да кичерергә язмасын. Хыянат ул, беләсезме? Менә һавада ис кебек. Ул йөри. Менә син аны сизәсең, Сизә бит ул. Хатын Син кыз аны сизә. исбат итә алмыйсың. Ул менә йөри. Син аңа әйтәсең, әйбит. Ул әйтә, син нәрсә? Җүләрмеле син? Җүләрмеле. Син хыялландыңмы? Син уйлап чыгарасың. Дәлилләрең юк һәм син аңа исбат итә алмыйсың. Һәм син гел дивана булып каласың. Юк, әле андый вакытта бит әле организмдагын итә башлый. Менә ниндидер авыртулар, нәрсәләр чыгара башлый, ниндидер нәрсәләр шунда. Мин авыртуларны сиземләү. сизмәдем, әйбит. Ул мөнәсәбәтләрдә, улаймы, ничектер салкынлык та бар ул, әйме. Ниндидер синең гамәлләреңнән гаеп табу башлана, әйбит. Бу бит кызлар, гомумән алганда бит әйтәләр, иң беренче шушы аның
Хатын-кыз ничек аңларга мөмкин аңа, мәсәлән, ире хыянат иткәнен? Ул сиңа бәйләнә башлый. Һәм психологик яктан ул үзен аклый икән. Менә ул яхшы канәгатьсезлек әзерләми. Менә белдерә. инде бик чиста түгел. Менә монсы булай ятмый. Тегесе Чагыштырып карый теге хатын беләнме? Чагыштырып карыймы? Үзен аклый. Менә ул шушындый яхшы булмаганга мин аңа икенчене эзлим. Чөнки ул менә не доңлыйсызмы? Әзрәк кенә менә. Ул үзен шулай иттереп аклана. Үзе алдында үзе. Үзе алдында. Шулай. Әгәр дә таптым мин сезгә башка кызлар, хатынны. әгәр дә сезгә ирегез, сөйгән ярыгыз тик томалдан бәйләнә башлый икән, Гаип таба башлый. Анасы янына кайтсын. димәк бу ниндидер сигнал дигән сүз. Аннарысын башлана шундый механик шундый гамәлләр, телефонда кодлар барлыкка килә. Үзе белән чүптүгәрә чыкканда да телефонны тотып чыгып китә торган гамәлләр, әйме? Хушбуйлар барлыкка килә. Көненә 5 тапкыр душ күрүләр, эчке киемнәрне алыштырулар башлана. Яңа киемнәр Моңа кадәр андай бер булмаган һәм кинәт кенә нәрсәдән? Ой, кызлар, сез мине куркытасыз. Минем Менә кичә минем Талгат. 2 мәртәбә душка кергән. Юк, кызлар. Без Талгатка гел менә киемнәрне бергә ала идек. Ул киңәшләшеп ала иде миннән киемнәриме. Менә хәзер монда сөйлим инде, потому что мин вәгъдә бирдем, бөтенесен сөйләп барырга дип. Ул куркыныч әйбер түгел. Сез миңа хәзер әйтегез, мин җүләрләнәмме? Кичә без өйгә кайттык та, минем Талгаттың яңа шалбар, яңа джинсы. Ул күптән инде иске джинсы белән йөри иде, ул вообще киемгә игътибар итмиме? Монда яңа шалбар. Киңәшләшмичә алган, фотолар да җибәрмәгән алганда без бергә киемне бергә ала идек. Ул матурын кара әле, менә бу килешәм миңа. Бу шалбар ничек утыра миңа, моны алыйммы, юкмы, төсе ничек дип мин кирәк идем ул вакытта, Мин кичә кайттым да кич белән без өйгә керәбез. Бусагадан атлап керә Талгат, ул шундый матур. Аның яңа шалбар, күлмәк, ул ниндидер шундый син әйтмешли хуш исләр. Минем ирем матур, понимаешь? Ул минем белән киңәшләшмәчә алган шушы шалбарын, и шушылай бер минем йөрәгемә кадалды. Тырный башлады. Әйе, әйтәм, син нишләп, син үзең генә алдыңмы? Әйтәм, әйшәп син фото җибәр, син ничек? Мин сизәм, что мин нәрсә кайный башладым, йөрәгемә тиде. Вообще җылар дәрәҗәгә җиттем, бу әйтәм, матурым, син нишлисең сонда? Әйтәм, син бит гел миңа сорый идең миннән. Килешәме миңа, юкмы? Ләкин хәзер шу сүзләрне әйттем, мин куркак булдым. Беләсеңме? Нишләргә миңа хәзер Талгаттың шалбары белән? Туктагыз әле кызлар, хәзер бу сүзләрдән соң бөтен хатын-кызлар теге шикләнеп, Шалбар алган ирләренә. Шалбар алган ирләренә. Һава үзгәрә башлады иде Ул дип миңа әйтте, мин кире бирим мәллә дип. Әйтәм, кире бирмәм әйтәм. Юк, инде просто Мин беләсем нәрсә әйттем, хәзер әйтәм, матурым. Мин просто менә шушы мизгелдә әйтәм, үземнең кирәкмәгәнлегемне тойдым сиңа. Миңа кирәк, менә син просто мине алдап кына күңеле булсын дип кенә фото җибәргән булсаң, матурым, менә шулай алам, килешәме, матурмы дип, мин тынычланыр идем. Монда әйтәм, минем кирәгем юк икән дигән Ул уй бит инде керде. действиялар белән элек-электән сине Икенче ягы да ияләштергән. бар, Зөлфия. Әйт әле. Медальнең икенче ягы, сез инде 25 елдан артык бергә яшисез. Сезнең ышаныч, менә бер-берегезгә ышаныч, әйме? Ул шул кадәр дәрәҗәдә инде үскән, шалбар алу кебек вак-төяк әйберләрне инде киңәшү кирәк түгел. Ул булай да Без яңа уровеньга чыкканбыз. Ул бит аны күреп, менә бу Зөлфиягә ошаячак дип алырга да мөмкин 25 елдан соң. Бу гомумән икенче хәләт. Әйдәгез әле без теге чебеннәрне ниләрдән алырга әле кызлар. Әйдәгез дәвам итик. Аннары нинди? Менә шушы әйберләр башланды һәм инде син әйтәсең бит инде, ник алыштырасың? Я миңа душ күрергә ярамыймыни? Я миңа пычрак киемнән йөрергә дигәнмени? Соң элек алай итмидер бит инде. Менә мин хәзер бүген кешеләр белән очрашам, менә миңа шулай. Мин әйтәм, ник син албарын салдырып карыйлар шта әле? Ник әйтәм, син эшке киемнәрне кадәр алыштырасың менә шулай. Аннан соң башланды таксовать итәм. Кичкене таксовать дип кайтам акча кирәк. Нинди период менә Китәргә сәбәп. Ничәдер ел үткәннән соң Балага беренче елларны инде бу. Бу беренче елларны түгел бу. Беләсезме, мин ул әйберне гел сизәдем. Мин хәтта роддомда ятканда да мин ул әйберне сиздем. Мин избатларга дәлилләрем генә булмады. Ләкин мин аны сиздем. Менә хәзер сез мине сорыйсыз, мин сезгә аны избат итә алмыйм. Ләкин мин аны сиздем. Мин ничек итеп аңлатым, ләкин мин роддомда бәби тапканнан соң тәүлек буе еладым, әйбит. Ул ник елыйсың? Мин аңлата алмыйм, әйбит. Елыйм. Аннан менә
шушы бала тапкан хис, әле ул шундый психологик, шундый халәт, әле улаймы? Депрессия башлана баладан соң, Бу дөресен әйтергә, хатын кызның иң авыр чорында, Әйе. бу бит хыянат итү гомумән алганда, син аны иң авыр вакытта үзең генә калдырып, этеп төшергән кебек. Бу Менә мин- вакыттагы кебек бер кайчан да хатын кызга кирәк түгел ир-атның ярдәме. Беләсезме, мин бер шундый фикер укыдым. Икеләтә хыянат. Декретны хатын кыз кичерә ала, ләкин һәр ир-ат та декретны күтәрә алмый дигән әйбер. Беләсезме? Декретны хатын кыз күтәрә ала, ләкин бөтен ир-ат та декретны күтәрә алмый. Менә шушы әйбер мәйтәм, кара дөрес бит бу. Хатын кызның тәне дә үзгәрә, аның игътибары да балага күчә, әйме. Менә хыянәткә хырыс ир-атлар өчен бу идеаль вакыт, идеаль вакыт. Сәбәп тә бар. Ләкин шушы декрет ул мин аны әйтер идем, менә әйтәләр промокашка дигән кагаз бар бит әле. Ир-ат өчен ул лакмус кагазы, беләсезме? Чөнки миңа 2 тапкыр менә шулай никахта булгач, инде беренче никахта ир-ат үзен ничек күрсәтте, мин декретта чагында, һәм икенче никахта мин 2 тапкыр декрет, 2 тапкыр авырлы булып, 2 тапкыр бәби белән булып, икенче тапкыр әйбит, икенче ир-атның үзен күрсәтүе никадәр дәрәҗәдә икесе ике төрле кеше. Ярату ул, менә тамашачылар хатын кызларга да әйтәм, ул көн сайын мин сине яратам дип әйтеп торуда түгел, сырпаланып торуда түгел. Ярату ул синең инде җип өзәрлек хәлең булмаганда, баланы алып йокла дип баланы алып чыгып китү, менә бу мәхәббәт. Минем хәтта тамагыма төер утыра. Беләсезме? Минем улым малай хоккейга йөри бит, 5-тә торырга кирәк, әйме. Мин төнне ничә тапкыр торасың? Беләсез инде барыгыз да, әйме, гүзәлиягенә дә әле күрәсләрең алда, иншалла. Шуңа күрә, әйме. Куркытмагыз. Бер вакытта ятам гына бугай. Бер 2-3 тапкыр инде торасың 5-кә хәтлек, әйме, балам. 1-2 тапкыр былай да торасың, ашатырга торасың, астын алыштырга уянасың. Һәм шул вакытта бит инде хоккейга торырга кирәк. Ул менә мәсәлән мин торып аязын торып киндереп җибәрәм бит, ул миңа 5-тә бит. Ул бит минем беренче никахтагы бала, беләсезме? Ул аның баласы түгел. Ул аны торып хоккейга алып барырга мәҗбүр түгел аңа. Ләкин мин уянсам, ул миңа йокла. Аязны уята, киндерә, ашата төшеп китә хоккейга. Беләсезме, иртәнге 5-тә. Аның хәтта кайчакта була, Филус Кахиров белән бергә эшләгәч ан төркемендә, ул 3-тә 4-тә гастрольдән кайтырга мөмкин. Йокламыйча утырып тора, мин уянмый әйтәм, ник йокламыйсың? Мин аязны уята төшеп китәм. Шулай, беләсезме? Декрет бит. Беләсезме? Ул бит Аллах сакласын, шул вакытта мин гастрольдә дип юк итмәскә дә мөмкин. Аның бит теге исбатлар өчен дәлилләре күбрәк. Беләсезме? Менә сәбәпләре күбрәк. Нәрсә булды? Шушы вакытларда нәрсә булды дисез, әйме? Һәм инде такси белән чыгып китә, такси акча эшләргә дип чыгып китә торганнар, иртәнге 7-дә кайту белән тәмамлана башлады. Һәм мин, менә күз алдына китерәсезме, мин тәрәз төбендә менә шушылай, менә шул тәрәз төбендә төне буена күздән яшага. Төне буена ашам. Мин әйбет, кайчакта шулай була, ашырап пешереп куям. Мин ашырап пешерәм бик уста. Мин авыз тутырып әйтәм, мин бик тәмле пешерәм. Беренче, икенче кебәйтмәшле пешмәк бирәм, компот бөтен әйбер өстәлдәйме? Мәсәлән, ул кичкене кайтса да ризыкка урылмый да. Беләсезме? Ул бит инде эштән кайткан кеше ашыйсы килергә тиеш бит инде, әйме? Кайта да, мәсәлән, таксовать итеп кайтты, иртәнге мәсәлән 5-6-та кайтты, җуынды, киенде, үстен алыштырды, тагын эшкә чыгып китте. Кичкене сәгать 5-тә кайтты, 6-да кайтты, җуынды, киенде, ашамады, тагын чыгып китте. И менә бу шундыйга әйләнде. Мин уйладым, мин шундый холкым белән шундый кеше әйтәм, бу булай була алмый. Миңа әйтәм, нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Мин холк күрсәтә башладым. Мин әйтәм, мин хәзер синең белән такси белән бергә барам. Әйтәм, бергә барабыз. Бармыйсың, әйтәм, барабыз. Берсендә шундый хәл булды. Бу чыгып йөгерде, әйбит. Мин дә баланыгына мин шортадан майкадан баланыгына эләктердем дә, тапочкадан артыннан чыгып йөгердем. Әйбит. Шуннан соң чыктым да машинага өлгермәй мин дә кирип утырдым. Фатирда ачык калды. Бар фатирны бикләм, әйтәм, юк биклә, мин бармый әйтәм, үзең биклә. Шуннан соң хәзер бу әйтә, юк, мин әйтәм, чыкмыйм ашам биклә. Һәр бу фатирны бикләп төште дә, бу миңа әйтә, матурым. Шундый сүзләр белән. Менә син мине шушы гамәлең белән кимсетәсең. Син мине хөрмәт итәсең икән, ышан миңа. Мин сиңа хыянат итмим. Менә подъезд төбендә көтеп тор, хәзер кайтам. Шулай дигәч, әйтәм, ярар. Ышандым. Әйтәм, бик шулай дирлек дәрәҗәләрен төшермим. Шу кадәр сорагач, баланы алдым, чыгып утырдым, май айы. Кайтмады. Мин төне буена подъезд алдында утырдым. Бала астына сиде, юеш, минем майкалар юеш, минем шортылар юеш, май айы, менә шушындый салкын.
Ул вакытта бит, беләсезме, стоянкалар, малайлар, стоянкалар, машиналар саклыйлар иде, будкалар бар иде. Шуннан мин утырам, бала җылый, әши итеп шинап җылый. Шуннан Өйгә кермәскә булдың. ашкышым юк. Ул бит бикләп китте фатирны. Ашкышым юк. Ул барып бикләп Мәгънәсез. Әйе. Хәзер кайтам дип киткән. Хәзер кайтам дип китте. Фатир. Шуннан соң Бала турында да уйламый. Шуннан соң мин утырам, шушы будкадан яшь кенә малайлар бит инде, әйме, ул вакытта теге алар бит инде акча өчен саклыйлар, менә шундый. Кем анда бит инде теге әйтәсем килә, акыл тәртипле малайлар да утырмый бит, анда бит инде җыен шундый хулиганисты малайлар да утырталар инде. Шуннан хәзер булар берсе килде дә миңа инде, бу мәйдә уршалап әйтә, нишеп өйгә кермисез дип әйтә, мин ашкышым юк димен инде. Әйдәгез будкага керегез. Мин куркам будкага керергә хәзер, ике мужик утырам да бала белән. Шуннан соң бу куркмагыз ди инде, ни ди, юк мәйтәм. Ха, кайтырга тиеш утырам бит инде, бала җылый. Футболкамны моналай иттереп баланы өстенә кидердем дә, бит баланы тәнгә нитеп, терәп, футболкам эченә баланы тыктым да утырам. Бу сия инде өйдә памперстан йөртмисең, шортылар юп-ювыш инде минем бит. Шуннан соң Зәмирә, утырам. син елмаеп сөйлисең, бу бит Хәзер елмаеп сөйлим. Шуннан кыш соң хәл. теге егет алып килде миңа телогрейка. Ул телогрейкадан әллә нәрсә исләре килә инде, бит. Бу мине капланмагыз, хотя бы шуның белән ябынып утырыгыз ди инде. Шушыңга ябынып, мине төренеп теге баштан утырдым, аякларга җитми инде, аяклар теге шәрә, тапочкадан утырам, бит. Бала сия. Баланың сиюмне хәтерләмә, шу аяк буйлап агып төшә баланың сигәне, бит. Өшегәч тагы да күбрәк сия. Хәзер бит инде кайда булса бара, апалар беркемгә сиздерәсе килми кызлар. Ахирәтләр дә күп. Хәзер миңа менә шул Гөлназ Гениятовалар ахирәтләр, Гөлсәләр ник диванамыйсың, ник безгә әйтмәдең? Гөлназ бит инде мин Сабан урамында зират кырында дом бар, бер өй бар, шунда снимать итеп яшидек. Өй арендага алып. Артта гына зират әле. Гөлназлар якын гына торалар. Гөлназ әйтә, шул вакытта әйтсәң, Данил барып аладыр бит инде сине. Ник әйтмәдең диләр. Сиздерәсе килми кызлар. Ни өчен? Кеше әйтер, моның ире йөри икән, моның ире начар икән дип әйтмәсен өчен. Апаларга да әйтмәдем. Инде ахырдаймы, шуннан соң иртәнге бер ул вакытта таң иртә ата бит инде, май айлары. Әле вакытта транспортта йөрми. Иртәнге 5ләр инде мин әйтәм битмәдем, баланы ширләтәм. Уже акылга килә башлый. Кайтмый бит инде уже. Кайтмасы билгеле. Мәйтәм бу бит бала ширли, хәзер мәйтәм. Әгәр дә бүйерләренә салкын тисә, шулай итеп утырып мин әйтәм, шуннан бардым да егетләргә мәйтәм, егетләр мәйтәм, мин шушы фатирдан мәйтәм, миңа таксига акча бирегез әле дидем. Булар миңа таксига акча биреп, таксида киттем апаларга, шулай иттереп. Икенче очрак булды, шулай итеп ул мине торговый центрда калдырып китте. Шулай иттереп. Шундый юк итеп. Торговый центрда хәзер киләм дип китеп, юкка чыкты. Кайткач син аны яңадан гафу иттең, ышандың. Шуннан шул торговый центрдан мин аңладым килмәячәген. Шулай ук бала өстемдә, шулай ук юеш. Автобуста барганда акчам юк түләргә. Акчам юк әйме. Тәле буланы уйлап эшләдеме ул аларны бөтенесен? Кем белә, эшләп эшләгән. Юк, кайткач нәрсә дип әйттең сиңа? Шул менә кемнәр? Кайткачмы? Син апаларына киткәч. Мин сиңа ашкышың бардыр дип уйлаган идем. Шул гына. Син бит кайтам дип әйттең, бит. Сөйләдеңме шулай бала Сөйләдем инде. Аларның бүтән бер 17, 16, 17 еллык булган хәлләр ишенде булар. Бөтенсе дә. Аннан соң бит әле без бергә яшәдек, кызлар. Конечно, киле инде матур сөйли белә иратчы. Когда эта точка кипения наступила? Менә кайчан син аңладың, точка невозврата Менә дип шушы әйтәләр әйберләр бит. башланды бит инде урамда кунулар, әйме. Шушы урамда кунуларның икенче көнендә мин белән бу яңашка урнаштым, мин киттем аның эшенә. Эшенә барам да мәйтәм, бит бу юкка түгел. Шуннан эшенә бардым да, хәтерләмим, бер олы яшьтәге абый җитәкчеләре кердем. Мин әйтәм, менә безнең шундый хәл. Көн саен ул әйтә, мин эштә дип әйтә. Шуннан бу миңа әйтте, Замира, мин аны гел бер коллегасы белән бергә чыгып китәләр, бергә кайтып керәләр. Ул мине телевидениедән күреп таный бит инде, әйме. Ни диде, әйме? Әйдә булай әйтәбез, хәзер ул офислары Кылгали паркы янында иде. Кылгалига чыгабыз, шунда мин дә чыгам диде, әйме. Мин сиңа ярдәм итәсем килә, чөнки ул мине күрә бит инде халәттә икәнемне. Шул көнне балаларны апада калдырып килдем офиска, ерак түгел, апалар Хади Такташта торалар. Шуннан соң хәзер минем барлыкны әйтмичә, бу директор кеше шалтыратты. Мин паркта булам, киләле диде. Шуннан әйтте, алар әле генә обедтан кайттылар, хәзер икесе киләләр диде. Икесе киләләр, шулай. Соңга китерәсең, мин шулай торам бит. Инде ясанган, бизәнгән, бик теге шибәр хатын дип әйтмим, бит. Артык теге косметика инде бит килеп басты да инде. Классик теге ни? Киноларда. Шуннан бу хатын миңа әйтә, урысчалап әйтә,
отпустите его, мы друг друга любим. Представляете? Ну, бу кино булган бу А чынында. вы не пара, он вас не любит. Отпустите, не мешайте нашему счастью. Хәзер шәшеңнән йылкыйм дагын дип бәрәм. Міне кино бұл қызлар. Мен Кызлар, айтам. беләсезме, бу бит трагедия. Бу бит трагедия. Син бала үстереп ятасың ул кеше белән, әйме? Ә ул ниндидер Мен бер енді, Ирем айтайынды. Никелдің. Бұлай, нешілерге білмейді. Шоннан соң мәйтам болды. Шошының білән мәйтам, тамам, бәхетлі болығыз. Дедім де, и пар бойлап кеттім. Нәрсе жыламадым. Нешеттір жыламадым мен, әйбет. Шонды бәғірім қатты менім, әйбет. Нешек, мына өзімді міскінлеп жылап тұрмадым. бу сиңа дәлилләр генә булган. Син бит Минем моны жылыйсы күптән килә. Минем дә Минем жылыйсы килә. Сен сөйли Синең башлаган. гәүдәң менә шулай итеп Әйе, мен селкенеп бар киттем. буйлап китүең минем күңелем туа Шуннан шуңа. артымнан қуып тұтты мені. Артымнан қуып тұтты. Сен дұрыс аңламадың. Юк инде, дөрес аңламады. Сине җибәрәсе килмәгән икән ич. Шулай безгә сөйләшергә кирәк, Җайлы безгә яшәгән сөйләшергә иде. кирәк. Тегесе монсы. Хәзер мин бөтен детальләрен аңламыйм бит. Шуннан соң мин кердем телевидениедә Берегез мәйдан дигән тапшыру бара, әйме. Анда текст белән сценарий белән түгел, бөтенләй бер нон-стопым дип әйтик, әйме. Мин җылыйм, мин җыена алмыйм. Оператор төшерә башлады, стоп. Наилә әйтә инде, у тебя глаза красные, попудрить надо. Пудрить итүдән генә тормый бит хәләт. Берегез мәйдан яшьләр белән әйдәгез, хай килеп тор. Анда сәләт. Шуннан соң мине Айтуганова, Миләш Ләбиевне чакырып алды, Замира, синең белән нәрсә? Синең белән. Мин аңа бөтенсен сөйләп бирдем. Анда съемочный бригадага да сөйләп булмый бит хәләтне, әйбит. Менә минем ирем йөри дип сөйләмисең ишинде. Шуннан соң Миләш Ләбиевна миңа былай диде. Менә игътибар белән тыңлагыз, һәр бөтен тамашачыларга да әйтәм. Сиңа хәзер 5 этапны үтәргә туры киләчәк диде. Беренче этап ул менә беренче этап синең аны кайтарасың киләчәк. Беренче этап шулай. Чөнки сине таптадылар. Синең хәзер шул хатынга исбат итәсең килә, синең иреңә дә исбат итәсең килә, син аңа караганда яхшырак, чибәррәк. Ул минем ирем, Ул минеке. Мин монда аңа караганда ул хатын иреңә, ул хатынга караганда үзеңнең өстенлегеңне исбат итәсең килә. Теләсәң инди юллар белән. Әйбит, менә кайтарасы килә. Беренче шул, бер этап. Һәм беләсезме, этап, димәк. беренче мин сау булыгыз дип китсәм дә, бит аерыласы килми. Хәзер бит эштә кайный, әйме. Инде без сөйләштек, бу әйтте, булды, бетте, тамам, ярар. Шуннан соң бу миңа әйтте, Миләш Ләбиевна әйтә инде. Икенче этап синдә башланачак эйфория. Җиңү. Идә идиллия. Кайтты бит. Эшмәкләреңне ашый, яныңда бер кая чыгып китми. Ничәшәр ай буена төтенләшеп китә, иртән кайткан ир өйдә куна башлады. Эйфория була синдә. Үзгәрде, яхшырды. Менә син уже хыяллары. Һәм өченче этап синдә башлана. Тыныч бит инде. Хәзер син теге вакытлар искә төшә башлады. Синең хәзер теге вакыт тынычландың, әйбит. Хәзер синдә үч алу әйбер башлана. Синдә искә төшерүләр. Син һәр әйбер буенча дайма. Син әйтәсең, ах, син хәшәрәт, ах, син кабахат. Син уже өстенлегеңне аңладың, дилбегә синең кулда, син хәзер тегене, хәзер инде мөмкин кадәр бурасың. Син кабахат, син шулай. Һәм инде шушы әйберләр башлана, тагын тавыш башлана, семьяда тынычлык юк, мәхәббәт юк, син бу кешене күрә алмый башлыйсың. Ашавын да күрә алмыйсың, утыруын да, йөрүен дә, йоклауын да, исендә, менә бөтен әйбер актарыла аңа карата. Һәм ахыргы этапка җитәсең, тынычлык. Менә бер нәрсә дә юк. Менә бу кеше сиңа бит күрше, Битарафлык. Әллә бар, әллә юк. Кем син? Син нишлисең монда? Син Нигә син миңа кирәк? Син миңа кирәк. Син каян килеп чыктың гомумән? Синме бу? Менә шушы этап булачак диде. Һәм мин шулай Миләш Ләбиевнә әйттем, юк, мәйтәм, мин моны кайтарам. Мин бу этап булмаячак дидем. Булмаячак, менә кайтсын гына. Чөнки Илешәдә карарбыз диде Миләш Ләбиевна. Сен искәрмә булачаксың. Уже шул вакытта ук син үзеңә сүз бирдең, кайтарам дип максат куйдың. Мин дүрт кенә этапны. Беренче этап трагедия. Трагедия син үзеңне менә шушы исемә төште. Гафу, дүрт кенә этапны. Беренче этап синдә трагедия башланды. Бала да кирәк түгел. Әнинең әйткәне дә кулакка сеңми. Сиңа беркем кирәк түгел, ул гына кирәк. Менә синдә шундый, менә Аллаһны да күрмисең, мулланы да күрмисең, беркемне күрмисең. Менә иң әйбәт кеше шушы. Беләсезме? Һәм аны ничектер калдырырга кирәк. Әйе, менә беләсең, бер шундый хәл булды.
Кызлар, ул шундый этаплар күп булды, эпизодлар ул вакытта. Мин хәтерлим, кайтырга тиеш, и бер вакыт меня шалтырата. Мин срочно узнакка кайтып китәм. Бик меня шалтырата. Такси ватидраш биткән җирдән. Әйе. Мәйтәм ничек инде мәйтәм. Әйдә бергә кайтабыз. Мин бала белән өйдә утырам ич инде. Байта, юк, мин уже Сорочи күперен чыгып барам уже ди. Сорочи горы бар бит инде, әйме. Мәйтәм, ник анда кадәр җиткәнчә әйтмәдең соң димен инде. Мин срочно китәргә кирәк булды дим. Мин хәзер утырдым да җылыйм. Бала йоклаган бит инде. Менә шулай стенага терәлеп утырдым, идәнгә утырдым, шулай итеп утырдым. Җылыйм инде. Апасына шалтыратам. Апасы трубканы алды да туйдырдыгыз инде диде дә сүндереп куйды. Туйдырганмындыр да, кемгә әйтим? Нишлим? Әйбит. Шуннан соң җылыйм. Бер вакыт бала уянып чыкты. Бәләкәй бит инде, әйме. Балага якынча яшь ярым. Тып басып аяз чыкты да, әйме. Менә моны сөйләгәндә җылыйм инде мин. Чыкты да, мин утырам бит инде, минем буйыгына бит инде буйым утырды да, әйбит. Бер кулы белән айтып кочаклады, бер кулы белән сыпыра. Бер сүз дә әйтми. Менә шул вакытта мин сөйләргә миңа авыр. Менә шул вакытта мин аңладым. Әйтәм, нишлисең син үземә? Менә шул вакытта аңлап әйтәм. Менә шул вакытка кадәр миңа бала да кирәкмәгән. Әнинең сүзләре дә. Менә шул вакытта әйтәм, син нишлисең син үземә әйттем. Әйтәм, син беләсеңме, син беркемгә дә кирәк түгел бит. Мәйтәм, менә апасына да кирәк түгел, бу ергә дә син кирәк түгел. Бала аңлый. Бала менә бу кешегә мин кирәк, әйме. Мәйтәм, хәзер мин синең елаганыңны. Әйе, бер сүз сиңа начар икән. Мин бит кычкырып та җыламыйм. Төн уртасында бала ничек уянып чыга? Сизеп. Ие, әле Мин шуны аңладым, ул бит бала сизеп уянып чыга, ул бит. Беләсезме, ул теге мин акырып җыламыйм да бит. Мин дә киреңгенә быш килеп җылыйм, әйбит. Бәлкем телефоннан кычкырып та сөйләшкәнмендер, ансы да бардыр, әйме. Күрше бүлмәдән бала бит инде катыйк белән йоклый ул. Шуннан соң аяз чыкты да, менә шулай бер кулы белән мине кочаклады, бер кулы белән сыпыра күз яшьләремне сөртә. Мин шул вакытта ойнап киттем. Да ойнап киттем, әйме. Ел ярым син ойнамагансың, менә Әйе. шушы Ел ярым ситуациядән гына соң да Нишләдең? булды микән соң инде ул яшь. Ел ярым булган, аяз тугач бит инде ул, әйе. тугаш башланган әйбер. Ел ярым, мин ойнап киттем, әйбит. Мин әйтәм, бу мәйтәм, шушы кеше адәм актыгы, шушы баланың язмышына торамы? Әйе. Шул вакытта уйладым, әйтәм, мине бит әни, шушы вакытта ой килде. Минем әни 24 яшендә Үзбәкстаннан аерылып кайтып, 2 бала белән. Кияүгә чыкмыйча, бөтен гомерен безгә багышлады. 4 риттерлек асрады, 4 көн көтү көтәдер. Ирләр белән рәттән пишән чабадыр. Абыйлар кычкырадыр. Земфира, үкшәңне ал дип артыннан сызырып киләләр ишалгы белән, әйме? Мин әйтәм, ул мәйтәм, шушының өчен үстердеме мине? Шушы бер адәм вактыгын минем әйтәм, аяк астына салып таптар өчен үстердеме? Син мен әйтәм, нишлисең, үзем әйттем. Син әйтәм, нишлисең? Әйтәм, Әйберләрне җыйдың. Юк, әйберләрне җыймадым. Тур әйтәм, җыйын. Баланы шул вакытта ойнадым мин, әйбит. Шул вакытта мин инде аерылышырга, гариза язарга карар кылдым. Карар кылдым. Һәм менә шушыннан соң ул менә туктады. Менә булай. Ул шуннан да идеалләшмәде ул, әйме. Шуннан соң без бу фатирдан чыгып киттек. Икенче фатирга күчтек. Мин хәзер эшли башладым. Миңа хәзер әйтәм бер сүз. Әни миңа шул вакытта әйтте. Әни әйтте. Бүтән әйберендә урын вакытлары бутала кызлар. 17 ел вакыт узган. Әни әйтте. Синең балаң бар диде. Миндә мәңгелек түгел. Бер вакытта да иргә ышанма. Дусларыңа да ышанма, иргә дә ышанма, туганнарыңа да ышанма. Син миңа ышана аласың, мин сине бер вакытта да сатмыйм, ләкин мин мәңгелек түгел диде. Син үзеңә генә ышана аласың. Синең кесәңдә үз акчаң булырга тиеш. Һәр вакытта да син урамда утырырга тиеш түгел диде. Син урамда калырга тиеш түгел, таксига да акчаң булмыйча. Ни хәлгә төштең син? Кем инде? Кем булдың? Мин ул вакытта бит инде телевидениедә 5 ел популяр алып баручы идем инде, әйме? Иң популяр проектлар алып баручы. Иң популяр проектлар алып барам. Син кемгә, нинди халәткә калдың син диде. Син үзеңне кулган. Мин шуннан тотындым эшләргә. Банкетлар эшли башладым, концертлар эшли башладым. Эшлим. Менә шуннан икенче фатирга чыгып киттек. Ахиратым килде Башкортстаннан, бит оңай эшкә урнаша, Казанга эшкә урнашты, ул баланы караша башлады. Мин үземнең кулымда акчам барлыкка килде. Скандаллар туктадымы? Скандаллар менә ул чыгып китте. Теге этаплар башланды, кызлар. Теге этаплар башланды.
Менә шушы кайтты, эйфория булды бит инде, әйме, шуңа бергә яшибез әйбит. Шуннан соң күрә алмау процессы башлады. Мин эшли башладым. Хәзер мин кеше арасына чыктым, баланы яшьләремнән бакчага бирдем. Мин уже эшлим әйбит. Һәм менә шушы битарафлык башланды. Мин кушан китәсең? Кушан китәсең? Мин бар инде. Күрә алмыйсың. Бар инде. Юк, бергә китми. Мин бар инде. Чыгып кит инде. Менә иртәгә китәм, бүгін китәм, иртәгә китәм, бүгін китәм, әйбит. Шуннан соң, хәтта кызлар шундый вакытлар буладыр, әйме. Безнең машина кредитка алынган, аның исеменә алынган, әйбит. Шулай буладыр, әйе. Машинаны бирәм, әгәр иртән баланы садикка илтсәң дип. Миңа көне буе чабырга кирәк, Казан буйлап машина кирәк. Мин иртән банкетлардан кайтам, иртән теге районнардан соң кайтасың бит, эштә кайтып җитәсең, әйбит. 12-дә 11-дә банкет бетсә, Әлмәттән кайтканчы эш була, әйме. 7-гә баланы илтәм, көннән соң чабасым бар машина кирәк. Ул илтми садикка. Ал машинага мин түлим әле, Замира җитмәсә. туктай шәп ул илтми садикка баланы. Йокыдан торырга кирәк, Зөлфия. Ужас. Йокыдан торырга кирәк. Ятсызлык. Шундый хәлләр булаштырадыр. Машина аныкы. Машинаның исеменә алынган, кредитка түлисең алынган. син? Түлим мин. Дөрес инде, Замира. Шуннан кызлар, менә ахыргы нокта качан куелды? Нокта шушы әйбергә. Битарафлык булды, хыянат инде кичердем дип әйтә алмыйм. Барыбер ул тиз генә онытыла торган әйбер түгел, әйбит. Мин шундый хәлдә була дим, авылда кайтып, мин бакчага чыгып карбаз өстенә утырып әйбит. Әнише кадәр иде. Гомеремдә булай итеп җылаган кешене беренче тапкыр күрәм. Үләсең бит, диядер. Беләсеңме? Мин просто туктаусыз җылый дим, самый острый моментларда. Авылга кайттым, кайтмый бит, ике кеше кайтмый. Мин авылга кайттым, кая барыйм, ник фатир саклап утырыйм мен җылап. Әнише кадәр итә, үләсең бит балакаем, диядер. Мин шулай туктаусыз җылыйдым. Шуннан соң әните, менә бер көн киләчәк, дивана булганмын. Ник җыладым микән дип, әйтмәячәкмен, диядер. Бунда онытып булмый, миңа авыр диядер, әйме? Әни шул кадәр хаклы булган. Шуннан соң, Менә хәзер әйтә аласың син, Замира. Әйдә әле менә безнең тамашачыларга дивана булганмын дип. Дивана булганмын, әйе, дивана булганмын, җыламагыз, үтә җыламагыз, дивана булмагыз. Җыламаган булсаң, ул чыгып та әйтмәгән булыр инде. Мин бөтен сөйләп кенә бетермим, ләкин сәламәтлектә шул вакытның кайтавазы хәзер чыга. Чыга кайтавазы, беләсезме? Чыга. Кайчакта миннән сорыйлар, менә бу нәрсә диләр? Менә бу әйберләрне, әйбит. Миңа әйттеләр, булар нәйредермит, сез кайчандыр бик каты стресс кичергәнсез диләр. Беләсезме? Алар чыкма кызлар, чыкмый түгел. Чыгалар бөтенсе дә. 15 елдан соң да чыга икән ул. Беләсезме? Кайчан чыга? Инде син җибәргәч, тынычлангач, уныткач чыга. Беләсезме? Тотканда чыкмый. Шуннан соң фатир кайчан китәсең дибез бит инде, әйме? Берсендә хәзер Миләүшә Ләбибовна әйтә, миңа шылтырата. Замира, мин сиңа почтаңа хат салдым, ачып кара, хәзер ук укыда, миңа җавап бирде. Кич иде, 7-8 тирәсе. Шуннан соң ноутбук бит инде, әйбит. Бу ноутбукта утырам, әйтәм, бирәлем, әйтәм, тизенә бер хатны карыйм әле, әйтәм, Миләүшә Ләбибовна хат җибәргән. Хәтерлим, кирләрле бирим, нәрсә эшләп бирим иде. Тасларымны куйдым да, алдым, карасам, элек хәтерлисезме, сайт знакомств бар, мой мир мәле ул. Сайт знакомств бар. Ниндидер сайтлар бар иде. Сайт мой мир иде, ул бик популяр иде, әйме? Шуннан соң, бетешмәйдә, бу нинди вкладка микән дип ачып карасам, сайт знакомств. Бер юлы 5 ханым белән язышып утыра. Кайчан очрашканнар, кайчан очрашачаклар, берсе Чаллыда, берсе Әлмәттә, берсе кайда. Ул да күрмәдеме син алгачан булган? Бергә карамадыгызмы? Шуннан ачтым да әйтәм, бу ни бу? Бу уже миңа уже кызык. Миңа тими бу уже. Әйтәм, бу ни бу? Уен өчен генә ул ди. Шуннан соң шап итеп яптым да ноутбукны, фатир ишеген ачтым да. Әйбит, бүтән киемнәре менә Мына ул әйтеп ыргытам, әйтәм. Менә шул әйтеп. Бу теге әйтәләр бит, сыер дуласы аттан көчле диләр бит. Менә бу сыер дулаган вакыт булды. Беләсезме, менә Шу кино төшерергә кирәк. Сибереп менә фатирны шап итеп яптым да. И беләсезме, шуның алдыннан бер туй ясарга тиешим. Кияү тур агентның җитәкчесе бу әйтә: "Замира, әйдәгез без я путевка бирәбез." Я акча белән. Әйтәм: "Нинди путевка? Мин гомердә диңгезгә бармыйм." Әйтәм: "Мин акча кирәк, минем бит ипотека түлим, автокредит түлим, ипотека түләм, ипотека түлим. Ипотекам да бар. Съемный фатирга түлим, кредитка түлим. Иренең машинасын түлисе бар. Әле шул автокредитны түлим, әле яшәргә дә кирәк, әйме? Мин акча кирәк, әйтәм, нинди диңгез, әйме? Яптым да шап итеп ишекне. Шалтыратам, айратсым, айратмайтам, путевка, кайчанга? Диңгез кирәк. Диңгезгә. Миңа диңгез кирәк. Диңгезгә әйбит. Не ди, не через неделю, бер атнадан. Оформление. Иң беренчесе әйтәм, иң якыны кайсысы? Әйбит, бер атнадан ди, әйме? Ахиратым гөлсә иде. Шуннан соң
Жиындык та диңгезгә киттек. Мин аннан икенче кеше булып кайттым. Менә әгәр дә кичерәсез икән, сәяхәткә барыгыз. Менә бер киңәш. Барыгыз сәяхәткә. Барыгыз таныш түгел кешеләр белән. Менә хәзер бик күп бит ретритлар бик күп, әйме? Менә кызлар җыелалар да китәләр. Аралашасыз. Сөйләгез шул кешегә, кайда бер кешегә сөйләгез. Күрергә кирәк бүтән дөньяны, бүтән кешеләр белән аралашып, алмашынып кайтырга кирәк, шулай бит? Әйе, аннан икенче кеше булып кайтасыз. Менә ул бик ярдәм итә торган ысул. Димәк, дөнья синең менә бер кеше тирәсендә генә әйләнеп йөргән, ничә еллар әйләнгән булып чыга менә ул вакытка кадәр? Тәнәфесләре белән 3 ел булды. 3 ел. 3 ел буе менә бер кеше тирәсендә генә синең бөтен тормышың әйләнә. Һәм син бер мизгелдә аңлыйсың. Ә ничен соң аның арасында? Беләсезме, кайчан мин менә шушы аңладым дим бит инде, әйме? Мин уже аңлаган идем. Мин инде шушы әйбер миңа Аллаһ Тәгалә миңа күрсәтте моны. Бөтен әйбер Аллаһ Тәгаләнең сценарий буенча бара. Аллаһ Тәгалә миңа күрсәтте. Мин аңладым. Әгәр дә миндә малай үсә, малайга 3 яшь, уже 4нче китте. Бу малай хәзер шушыны күреп үсә, бу бит икенче имгәк үсә. Бу бит кемнеңдер ничә хатынны бәхетсез итәчәк. Шундый куркынычы бар. Әйе, бу бит балалар әтидән үрнәк алалар, әйме? Менә мин хәзер карыйм да Макска, әйме? Безнең Аяз да 4 яшьтән Аяз Макс белән үсә. 4 яшьтән. Күп тә үтмәде, Аллаһ Тәгалә Максны бирде миңа, ләкин мин кияүгә чыгасым да юк, мин ирләрне күрә алмый идем, әйме? Ләкин бер 5 ел Макска интегргә туры килде кызлар. Чүп түгәргә чыкса да мин бөтен әйбердән аның сабырлыгына һәйкәл куярлык. Мин аны яфаладым, ул бер вакыт миңа әйтте: "Мин, я-то при чем, ты почему меня мучаешь?" диде. Подозрениялар белән, әйбит. Чөнки төндә банкетларда эшлиләр, ул музыкант, әйбит, кавер группаларда барабанда уйный, әйбит. Яфалап кына да тордым мин аны. Ләкин ул миңа әйтте: "Ник син мине яфалыйсың? Соң я-то при чем?" Я же әнинең сүзе башта, туганыңа да ышанма, моңа да ышанма, иреңә дә ышанма. Ул бит тора установка. Кызлар, ул бит ышанган. Ул бөтен дөньясын ышанып аңа тапшырган. Ә ул аны тоткан да иң истә Максимны әйтәм хәзер. Максим шулай әйткән. Максим, Максимга ышаныч кайчаннан барлыкка килә башлады мине. Мин аны яфаладым, бер 5 еллык кына яфаладым ышанмыйча. Ул миңа Максның аның шундый гадәте бар. Ул әйтә: "Төнлә бердә кайтам, югалтма, яфалама." Әйбит. Всё. Әйттейме? Яфалыйдыр имелегрәк, әйбит. Хәзер бердә кайтам дигән, бердә кайта. Мен дә кайчан башлаган? Дуслар әйтәләр. Мәсәлән, дуслар белән 23 февраль ул бит инде хезмәт иткән армиядә. Алар инде диннәрсезле рис тоздыралар, әйме? Дуслар әйтәләр. Менә ул ди, мәсәлән, беренче ярты тора да ди. Всё, ребят, я пошел. Ну ладно, утыр инде дип. Я обещал. Дип әйтә дә ди. Кайтып китә, бердә ул шалт итеп кайтып керә. Менә шулай. Минеке дә шундый, Аллаһка шөкер, син. Менә әйтә икән эшли, әйме? Шуңа күрә менә бу әйбер гамәлләре белән инде Аллаһ Тәгалә бер зур сүз итмәсен инде субханалла. Ләкин менә әйтә эшли. Һәм Максның шундый гадәте бар, ул миңа ошамаса да әйтә. Ә менә беренче никахта инде, әйбит, ул акланырга туры килсә, аңа кыен булса әйтмидер, алдашадыр, алдыйдыр. Ялган әйбит. И менә ышаныч бетә. Менә бу хронический недоверие башлана. Һәм инде Макс ул, мәсәлән, ул миңа ышанмый торган әйбер әйтә икән, ышанмый икән бер факт, әйме? Ул миңа әйтә: "Сиңа ошыймы, ошамыймы, менә шушылай." Һәм ышанасың кешегә. Менә шушылай итеп, менә кызлар, менә шушы диңгездә мин утыра торган сәгатьләр буена, су буенда утыра торган. Еладыңмы анда да? Еламадым. Юк, еламадым. Ни өчен? Мин бит инде уже миндә бернинди хистә юк иде. Кайчан отпустила, менә кайчан җибәрдем бу әйбердән, кайчан котылдым дигән әйбер. Мин менә шушы ниләрне, границаларны дип әйтимез, шикләрне хәтерләмим. Кайчан башлангандыр ул, әйме? Хәтерләмим. Кайчакта мин Аязның матчлары булса, мин әйтәм: "Әтиеңә җибәрдеңме ссылкаңны?" дип әйтәм мин аңа. Әйбит, карасын дип, әйме? Чөнки мин аңа элек ул миңа булай әйтә: "Аяз җиңсә, күбек алса, минем улым" дип язса, минем ичем кайныйдыр. Син язадырым, син хотя бы беләсеңме соң конькиның ничек бәйләнгәнен дип язадырым. Хәзер ачуым килми. Карасын. Мин кайчакта язалар да, әтисиләр аралашамы дип, әйме? Аз аралашалар, күбрәк таралашсыннар. Мин теләгән кадәр дәрәҗәдә аралашмыйлар кызганычка каршы. Хәр дәваланды. Әйе, аннары беләсезме, берсендә телевизор, хәзер ул кайдыр Төркиядә бугай телевизордан күрсәткәннәр инде, бик матур итеп, әйме? Миңа кызлар: "Күрдеңме соң, менә дип әйбит, әйме? Әллә кем булган? Ахирәтләр кызык бит инде, ахирәтләр ишендә." Алар бит беләләр, синең нәрсәләр кичергәнеңне. Мин әйтәм, кызлар, әйтәм, беләсезме нәрсә? Мин әйтәм,
матур яшәсен, бай булсын. бәхетле булсын. Ни өчен әйтәм, беләсезме ни өчен? Аның өчен дә түгел, улым өчен. Әгәр дә ул каядыр битеп, шатта ята икән, ул бит Аязның әтисе дип әйтәчәкләр мәйтәм, ул бит Аязга оят була. Булай мәйтәм, ул әллә нинди әллә кем булган икән, ул бит Аязга горурлык, менә минем әти дип әйтәчәк мәйтәм. Булсын, зинһар мәйтәм, булсын. Дөнья иркен, дөнья киң, бөтен кешегә дә урын җитә. Мин инде Аллаһ Тәгалә миңа бу әйберләрне бирмәсә, мин Максымның кадерен белмәсем. Максқа әти дип әйтәме? Әти дип әйтми, алар бәләкәйдән дә Макс абый дип өйрәнде. Ләкин Максның беренче тапкыр әйткәне булды. Әйбит, мин не против дип әйтте. Ләкин Макс аңа 4 яшьтән алып, хәзер Аязга 20 тула. Әйбит, менә күз алдына китерегез инде, 16 ел буена уланы үстергән, әйбит. Макс аңа үз баласына каран күк карый. Мин аңа шулкадәр рәхмәтле. Данилмы, Камиләме, Аязмы аңа аерма юк. Әле кичә мин Уфадан кайтып киләм, әйбит. Бу әйтә, ни ди, мин хәзер аэропортка килгәнче Аязны илтәм диин, әйме? Аннар синең дә. Автобус йөрим әйтәм, чыксын да, барсын әйтәм, ни аны илтеп йөрисең Казанга димин. Яра инде, илтеп киләм инде. Менә шулай, беләсезме? Әтисеннән алмаган игътибар кызлар, күз алдыгызга китерәсезме? Әтисеннән алмаган игътибар, җылылык. Берсендә бу әйтә, миңа коньки кирәк ди. Сезон бетәргә 1 ай калды. Әйме? Мәйтәм ярар, карасам коньки 17 мең тора, әле элегрәк әле улай 17. Ох, Аллам әйтә, улым мәйтәм 1 ай йөреп тор инде дигән име бит. Аяшып китә, Макс әйтә, син аңлыйсыңмы соң, аның хәзер аягы формалаша торган вакыт. Ул 2 сәгать бузда, аның бит аягы нитәшәк. Да, аның бит формасы аягының бузылачак ди инде. А коньки бит ул таш кебек. Максим, син молодец. Максим молодец. Бу мен әйтә, уже обедтан соң әйбит Аязга әйтәм, поехали, надо брать. Дип шуңа коньки алып берде. Аның шундый вакытлары бик күбәйә, субханаллах. Сынау арты җиңеллек булыр дигән. Яңгырдан соң һичшиксез салават күпер чыгачак. Бушына да сине хакында. Сезнеке дә чыгачак. Әгәр шундый халәттә икәнсез, еламагыз. Сәяхәткә чыгып, иң мөһиме сәяхәткә чыгып китегез. Баланы да калдырыгыз бөтен сөннәр. Сөйләсеннәр, беткәнче менә һаман стресслар чыга, кызлар, стресслар чыга. Зәмирә, ничек уйлыйсың? Менә әйтәләр бит, төрле гаиләләр була, төрле кешеләр була. Бәлки кемнәрдер шуны узып яшәгән кешеләр дә була. Булырга мөмкин ул, әмма барыбер эчтә тырнап, ул гомер буе менә шулай теге тырнап тора торган әйбер булыр микән ул? Бүтән гаиләләрдә бер түгел, бүтән ирләрдә бер түгел. Китүнең сәбәпләре дә, аерылуның сәбәпләре дә төрле булырга мөмкин. Хыянәтнең дә сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Шуннан да ялгышкан гына да, тайпылган гына да ирләр булырга мөмкин. Ләкин әти буларак, ир буларак гаиләсе өчен шундый ир икән, әлбәттә ябышырга кирәк, җибәрмәскә, югалтмаска кирәктер. Ләкин хатын-кызның холкыннан тора. Кемдер кичерә ала, кемдер кичерә алмый. Кайсыдыр ир менә лаек аны кичерүгә, кайсыдыр ир лаек түгел. Минем очракта бу гаиләне саклауның мәгънәсе юк ия. Юк инде андый очракта түбәнсетәләр икән, шуңа хәтлеме, ул инде еллар дәвамында. Түзергә ярамый. Менә кызлар әгәр дә түзәләр икән белүгә, кемдер көнендә чыгып китә дисең, кемнәрдер тырышып карый. Ничек уйлыйсың, тырышып карарга кирәкме? Кирәкме икенче шанс бирергә, өченче шанс, дүртенче шанс, бишенче? Кирәк, чөнки Аллаһ Тәгалә инде гаилә итеп кырган икән. Бала үз атасы, анасы белән яшәргә тиеш. Әлбәттә, кирәк. Чөнки ничек әйтим, барыбер дә аерылу бит инде аерылу. Менә никадәр генә булса да, кеше психологик травма кичерә. Ул травма барбар, теләп аерылышсалар да, яратмыйча аерылышсалар да, ул барбар эз калдыра. Кеше үзгәрми бит, үзгәрми. Аны шанс биреп толк бар микән соң? Ялгышлык, бузым дигән әйбер дә бар, сихр дигән әйбер дә бар. Шуның белән дә гаилә таркалырга мөмкин. Андый чиракта тырышырга кирәк. Андый чиракларны бик күп беләм. Бузым белән буталып китеп, ирен инде догалар белән чистартып, гаиләгә кайтарып, матур итеп яшәгән гаиләләр дә бик күп. Әйме, хатын-кыз аңлый, ул шуннан бар. Хатын-кыз аңлый, үз теләге белән ул хыянәткә барган түгел, диваналанып кына йөргән аңлый. Әйбит, андыйлар да бар. Гомер буена кайтара алмыйча, шул ирене яратып, әллә булса кайтыр дигән өмет белән дә яшәүчеләр бар. Әйме, әрәмгә үткән гомер дим мин аны. Бер генә әйбер сорыйм әле, Зәмирә. Менә ул сиңа хыянәт итеп йөргәндә, аңа үч итеп, үчен кайтарам дип синең хыянәт итәсең килмәдеме бөтен? Юк, кызлар, бер вакытта да. Менә хәзер әйткәч кенә уйыма килде. Мин бит андай уй башыма да килеп карамады. Ул вакытта Киңәш итмәделәрме шулай итеп? Син дә шулай ит дип. Юк.
Булгандыр, белмим, хәтерләмим. Җиңеләйттерүчене чыннан да бу Миләүшәгә бик популяр бугына тема. әйткән шушы 5 этап. Беренчесе ул син аңа карыйсың, бугына кирәк. Икенчедән кайтарасы килә. Анда башка кеше турында уйламыйсың, беркем дә кирәк түгел. Шушы кеше генә кирәк сиңа. Үч итәм дигән әйбер юк. Бәлкем үч итәм дигән әйбер барлыкка киләдер ул теге күрә алмау дигән әйбер. Ләкин минем ипотека түлисем бар иде, автокредит түлисем бар иде. Минем кайчакта ноутбукны ачып куям, ТНВда 8 вкладка ачык иде. Берсе ретро-концерт, берсе мәле безнең ике әбинең бар иде, Илтизар белән Разиб бар иде. Хөршидә дә кирәк язырга, аннарысын индер марафонга да язырга кирәк. Төзелеп торадыр иде. Мин кайтадыр инде банкеттан, утырадыр идем. Кайсысыннан башлата, кайсысы беренчерәк тора. Менә башта эшләми бит әле, беләсезме? Анда кая кем беләндер йөрү. Зәмирә. Менә минем танышым бер кыз. Иренә үч итеп менә шулай чыгып керде. Шуннан соң гына тынычландым ди. 30, 40, 50. Безнең дусларыбыз Смотри клиникасыннан Зәмирә сиңа бер сорау бирәсебез килә. Менә синең дөньяга карашыңны үзгәрткән китап, я булмаса фильм, я булмаса шәхес, шәхес, я булмаса вакыйга. Роберт Киясаки, богатый папа, бедный папа. Минем тормышка гына түгел, бу финансларга карата карашымны үзгәртте. Чыннан да без күбрәк теге бедный папа нинде тәрбиясендә үскән кешеләр бит инде бит. Ләкин аны икенче ягы да бар. Киңәш итәм укыгыз. Бик җиңел укыла. Фильмы Хижина дигән бер бик көчле фильм бар. Карагыз бармы? Бар. Авыр фильм. Китабы искитмәләр. Китабы искиткеч. Уильям Полян. Оқымадым китабын, киносын карадым. Хижина дип атала. Гафу итә белү. Гафу итә белү бик авыр әлбәттә фильм, ләкин шул кадәр дәрәҗәдә кеше үзенең баласын үтергән кешене гафу итә анда. Хижина разговор с Богом дип атала дуслар. Китабы искитмәле, тетрәндергән китапларның берсе. Әле ул фильмны үтә алган юк әле. Үтә алган Китабы тагыда. Минем өчен әле фаворит менә шул. Вакыйга дөнья карашыңызга. Мин андый вакыйганы хәзер кинәт кенә искә төшерә алмам инде, ләкин менә минем дәванинең бер сүзе һәр вакыт мин аны гел искә алам. Бәлки чакта мин аңа игътибар бирмәгәнмен, ә хәзер мин аны гел искә алам. Ул әйтәдер, үлгәч кешегә 2 метр җир җитә, нишләп кеше шушы кадәр иркен дөньяга сыймый микән? Һәм менә мин шушы әйбергә, исемә төште вакыйга дигәннән. Хәзер менә шушы фикердә әйбәт фикер ул. Хәзер әйтәм, банкетлар эшләгән вакытта шундый бер вакыт төшер башланды. Заказлар өчен сугыш. Менә сугыш шундый талаш, сугыш алып баручылар арасында һәркемнең охшаш килә, заказлар аласы килә. Һәм бер вакыт шундый хәл миңа әйтәләр, иртәгә туй дигән көнне туй булмый. Анда бик бер күпме 30 мең акча эшләргә тиеш. Ул акча миңа бик кирәк, туй булмый, җылыйсыларым килде. Туй булмый. Нирар булмый. Нишлим инде? Туй булмый. Шундый кадәр яра булмый инде. Ул акча кредит түләргә кирәк иде миңа. Сроклар көтми. Шуннан соң 1 сәгатьтә үтми, әлмәттән шалтыраталар. Юбилей алып баручы кадәр алыштыргандармы, ширләгәнме белмим. Юбилей алыштыра ки 50 меңгә ризамысыз мәйтәм. Менә риза, мин шул вакытта бер әйберне аңладым. Менә Аллаһ Тәгалә сиңа язган әйберне сиңа бирә, сиңа язмаган әйберне синеке итми. Һәм менә хәзерге бизнеста да мин аңлыйм. Бизнес һәр вакыт гонка бит инде, һәр вакыт чабыш, һәр вакыт конкуренция, әйме? Мин шулай әйберне аңладым. Әгәр дә нәрсәдә булса килеп чыкмый икән, нәрсәдә булса миңа килми башка кеше бар икән, мин әйтәм, минем ризыгым түгел димәк. Мин аңа шул кадәр тыныч карыйм. Кайбер кеше борчыла, кире үзен алырга тырыша, шул кеше белән конфликтка керә, таркалаша. Менә бу минем карашымны үзгәртте. Әгәр дә була икән, ул минеке була. Аллаһ Тәгаләнең миңа ризык иткән. Булмый икән, минеке булмый. Менә шушы әйбер. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеген кайгырта. Biz bütünüбез дә бердән бер гомеребезне яшибез. Безнең башка икенче яхшырак яшәргә, менә черновик язабыз, аннар теләгәнчә яшибез дип яшәргә мөмкинлегебез Тагын юк. бер четерекле сорау бирим әле кызлар, хатын-кызлар арасында гына име. Мин хәзер моны сорамыйча булдыра алмыйм. Бу хатын-кызлар тапшыру име. Бәлки бу сорау әзрәк уңайсызрак та булыр. Но барыбер мин аны бирергә тиеш. Син менә шушы 3 ел курсаклы елыңны кушкач курсаклы бабаланы көткән елны кушка 4 елга әйләнәйме? Син шушы кеше белән ирле хатынлы булып яшәп,
ничек бер урынга Ята ята алдың? Білесізбі, қызлар, менің бұл бек интим сұрау енді, шулай да жауап берем. Мен өзім қыз болып кеуі шыққа шейме. Мен ғымымен білмейдірейім, ир біле қатын ғымымен көп мейқыларға тиіш екенін білмейдірейім. Әйме? Аның шөті бар мыне? Мен аны білмейдірейім, әйбет. Білесізбі, анарысың қиянат еткен ир, ол қойдыр туып қайтқа шаңа үйде керек түгел. Білесізбі? Нешеге етейім енді? Мен де түгі бүтін нешкеліклерін айтасым келмей. Ол ғайры бик аз боладыр. Һәм формаль рәвештә. Һәм минем үшін ол нормаль, мен аны білмейдірейім. Мен қазіргі науа ол күнде 5 тапқырда боларға мүмкін екен, да бет? Кіршей қылғанда да, табақ сауыт жуғанда да, табақшылар мені ғафу етсіңдер, ләкин нешік бар шулай айтам, әйбет. Ол әгер ирің сенің білен екен, әйбет, оңа гүл керек екен, әйбет. Әгер сенің Bir kolunu kısırın. Әйе, қызлар, Сенден қолын Сүйткіш. Güzel yeğen seni küter şulay bir Күрәсләрің бар әлі. Иіліп кроссовкада бейлерге ярамай екен ол қашақтаймы? Ләкин, білесіз ме, қызлар? Мен бит олай деп білмейдіргем, ир біле қатын арасында отырушыны қоям бірейм. Мен шыннан, біздің үйде отырғыз ешінде ярамай. Қазір білесің. Шыннан, қашақта біздің Макс білен көп ұшырақта деп етіріп, тауышын орқасында шыға дайын, әйбет. Жорқасындағында да шыға қойшақта тауыш, әйбет. Әйе. Яш булганга күрә. Идеаль гаиләләрдә тавыш шулай гына чыгарган. Шулар чыгарга тиеш. Шуңа күрә әйтә алмыйм, Зөлфия. Зәмирә, бик зур рәхмәт ихласлыгың өчен. Бу чыннан да булган хәлләрне дә беренчедән яңадан актарырга, шуларны чыгарырга кеше барыбер бөтенләй бер онытып бетә алмый. Хәтта яхшыны гына истә калдырса да шулай бит. Әмма сынау арты җиңеллек булуын һәм хәзерге мизгелдә шушы этапны узучылар өчен синнән минемчә бик күп файдалы киңәшләр булды. Сиңа әйтелгән башка кешеләр тарафыннан. Һәм бүген менә безне карап утырган хатын-кызларга да бездән төп нәтиҗә барсы да уза. Дөнья бетми. Барбір менің рәхмәтлі қызлар, білесізме? Барбір енді рәхәт вақытларда болды. Ояз туды. Менің оязым, ол менің ғұрурлығым. Әйбет, әлі көптен түгін Иділбой федерал округы бойынша ол әйбет, ең йоқшы враттар құпқашы деп табылды хоккейда, әйме. Ол бит оның атысы. Ол сойып қаплаған ол шаған бит әлі ол, әйме. Әлі olan ол шынды гәудәлі, әйбет. Ол матур, әлхамдулиллах, мен үшін матур енді ол, әйбет, сөзді жоқ. Менің ұлым бар, әйбет. Ләкин ол бар. Her bir sınav ol bit sabak şimdi. O bit sabak. Men köpey birge öğrendim. Köpey birini bilmeydim. Elbette turmuş meni şuşuldu itirip sabak berdi. Belki ol başka türlü de öğrenirge bolgandır indi. Lekin bu benim yazmışım. Lekin qabatlarıma deseler yok, qabatlamasın. Bik ağır buldu. Qabatlamasın. Yok, ağır buldu. Yok. Allah saklasın. Benim kutumuşa Allah saklasın. Men Makskada aytam. Mete onday bir qabatlanan ekan, metem men ikinci tapır көтер алмаячакмын мете. Yok. Булмый. Кызлар, менә ир-атлар да безнең тапшыруыбызны әгәр дә карыйлар икән, минемчә уйланырга тиешләрдер. Чөнки бу дәрәҗәдә тетрәнүләрне бер кешегә дә тойырга насыйп булмасын. Һәр бәхетнең ниндидер бәясе була дип әйтәләр, име? Булай ук авырлык белән килмәсен кешеләргә барыбер. Менә шундый теләктә тамашачыларыбызга рәхмәт әйтәсез килә бүген тапшырып. Алга таба бар тик җиңеллек булсын, мәхәббәт, сөю, сәгадәт, без күрәбез сине, синең өчен сөенәбез. Дуслар, бүгенге чыгарылышыбыз астында үзегезнең тарихларыгызны языгыз, үзегезнең фикерләрегезне, хис-тойгыларыгызны языгыз. Безгә сезнең һәр сүзегез мөһим. Лайклар куйгыз, колокольчиклар, нәрсә дип әйтәләр әле анда кызлар тагын? Йөрәкләр, репостлар язабыз. Без сезнең өчен эшлибез һәм безгә бу бик мөһим. Менә шушы битара булмаган хисләрегезне, бөтен уйларыгызны зинһар өчен языгыз, аралашыйк, бер-беребез белән язышыйк. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока. Утыз